Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуда үсімліклер дүниясына күзәту ясарбыз. Татар тілінің аңлатмалы сүзлегендә үсемлек сүзіне хавадағы һәм туфрақтағы терек булмаган мәддәләр белән туплана. Органик булмаган мәддәләрдә органик мәддәләр эшләп чыгара торган, гадәттә үзе яшәгән урынга бирегеп үсә торган организм дип аңлатма бирелгән. Таң иртәдән башлап төшкә хәтле, төшке аштан соң караңгы кичкә хәтле түтәлләргә су сибү, үсемлекләрне утау, сирәкләндерү эше эзлексез кайнап тора дип яза Шәриф Камал. Гариф Габәй булай ди: үсемлеккә кояш нурлары ни чаклы кирәк булса, балага да ана мәхәббәте, ана иркәләве шул чаклы кирәк. Үсемлек сүзенең сөйләшләрдә үсемтек варианты да очрый. Мәсәлән, үсемтек майын жаратам мин. Перм сөйләшендә үсемлек атамасының кыскартылган үсем варианты билгеле, һәм ул яшь үсемлекләргә карата кулланыла. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Үсем сүзенең сөйләшләрдә яшь үсмер мәгънәсе дә бар. Мәсәлән, мин аның үсем вакытын беләм. Татар әдәби телендә үсем сүзенең сан яки мигдар ягыннан арту, күбәю, ишәю мәгънәсе билгеле. Уңыш үсеме, халык үсеме, керемнең үсеме, үсемлек атамасы сүз тезмәләр составында да кулланыла. Мәсәлән, 1 еллык үсемлек, кыргый үсемлек, үсемлек аксымы, үсемлек мае, үсемлек ашы. Үзәк сүзенең татар теленең аңлатмалы сүзлегендә 8 мәгънәсе бирелгән. Үсемлекләр дөньясында үзәк сүзе агач үзәге сүз тезмәсендә кулланыла. Бу сүз төрки телләрдә дә билгеле. Мәсәлән, башкорт телендә үзәк, үзбәк телендә үзак, борынгы төрки телдә үз. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә үлән лексемасына йомшак яшел сабаклы 1 еллык үсемлек дип аңлатма бирелгән. Кылгалинең Кыйса Йосыф әсәрендә дә үлән сүзе телгә алына. 7 елда күктән яңгыр һич төшмәде. Җирдә исә яшел үлән һич үсмәде. Үлән лексемасы башка сүзләр белән янәшә килеп, яңа мәгънәле сүзләр ясауда катнаша. Мәсәлән, үлән чәе, үләннәрнең кайбер төрләреннән, мәтрүшкә, җиләк, карлыган һәм башка яфраклардан ясалган чәй. Үлән бите үсемлекләрнең сыйкчасы белән туйна торган бөҗәк. Үлән сүзе фразеологик берәмлекләр составында да кулланыла. Мәсәлән, үлән астыннан ут йөртү. Берәр эшне астыртын, яшерен рәвештә башкаруга карата әйтелә. Мисал китерик, аждаһа шикелле ул. Алар үлән астыннан ут йөртә торган халык. Үлән сүзе белән бәйле мәкаль әйтемнәргә дә тукталып үтик. Үлән башыннан кырыр. Ылы юлга үлән үсми. Камыш суда утырса да, бар үләннән элек кырый. Үлән сүзенә синоним буларак телдә ширәм сүзе дә кулланыла. Әмма мәгънә ягыннан алар арасында аермалыклар да бар. Ширәм сүзенең татар теленең аңлатмалы сүзлегендә 3 мәгънәсе бирелгән. Беренчесе үлән, яшел үлән. Мисал да китерик. Инеш буенда безнең күрше Гөлйөзем әби яңа чыккан каз бәбкәләренә ширәм ашатып, аларны саклап маташа. Икенче мәгънәсе яшел үлән үсеп утырган урын, җир. Мисал Габдрахман Әбсәләмовның әсәреннән булар. Урам уртасында яшь ширәмдә каз бәбкәләре йөри. Өченче мәгънәсе эшкәртелмәгән, бер дә сөрелмәгән җир. Галимҗан Ибраһимов булай дип язган. Вилдан абзыйлар да безнең белән бергә янәшә ширәм алганнар икән. Ширәм сүзе Казан арты тау ягы сөйләшләрендә бәбкә үләненә карата кулланыла. Бу сүзнең Мамадыш сөйләшендә казая, каз үлән мәгънәсе дә бар. Ныкрат сөйләшендә ширәм сүзнең шиләм, шилеме варианты кулланыла. Башкорт телендә сирәм, Азәрбайҗан телендә ширән. Шунысы кызыклы, Мишәр диалектының Карсын сөйләшендә ширәм сүзе, урта диалектның Төпекәй сөйләшендә сирәм варианты ишек алды мәгънәсендә мәгълүм. Ширәм сүзе сүз тезмәләр составында да очрый. Мәсәлән, Мордва Каратай сөйләшендә дуңгыз ширәм лексик берәмлеге ишек алдында, өй янында, юл буенда үскән ширәмгә карата кулланыла. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.